Дания ханым, менә сез сәхнәгә чыгып бер сүз әйтмәсәгез дә, халык мәхәббәтен казанып, басып торырлык дәрәҗәгә җиткән актриса. Халык мәхәббәтен нәрсә икәнен беренче тапкыр сез кайчан татыдыгыз? Бу Шәфәк ролеме, Миркәйлән Айсылу вакытындамы? Кайчан? Менә шул турыда искә төшерегез. Яшь вакытта инде ул турыда уйламыйсың инде. Халык мине яратты микән, яратмады микән дип роль турында уйлыйсың. Билгеле, Мостай Кәримнең ай тотылган төндә Шәфәк образын уйнаганнан соң мине театр җәмәгатьчелеге күреп, шул роль аша мине билгеле академия театрына эшкә алдылар укып бетергәннән соң. Күрәсең, шул вакытта шушы роль белән ниндидер мәхәббәт яулаган мындыр инде. Шуннан эшли башлаган елымда Нәкый Сәнбәтнең Миркәй белән Айсылу спектаклендә Айсылу ролен бирделәр. Ул рольне дә бик яратып уйнадым мин. Шәфәгы дә бик матур роль иде. Ул вакытта миңа 18 генә яшь. Менә шулай итеп, ул роль бик үземнең эчке табигатыма туры килеп тора иде. Миркәй белән Айсылу спектаклендә дә Айсылу роле дә шулай ук трагический роль иде. Яшь кыз, ул вакытта үзем дә яшь. Тәңгәр килеп тора иде инде үземнең яшьлегемдә һәм образның да яшь вакыты булуы белән дә. Билгеле, менә шулай уйный тамашачының мәхәббәтен яулаганмындыр инде дип уйлыйм. Сезнең җитмешләп ролегез бар дип укыдым. Инде шушы рольнең кайсысы да Дания Нуруллинаның үз сыйфатлары бар. Менә кайсы роль үзегезгә якынрак? Үзегезнең характерга охшаганрак? Беләсезме, рольләр ул бит һәрбер роль күңелең аша, йөрәгең аша уза. Мин эпизод роль булса да, зур роль булса да, мин аермый идем. Һәр вакытта тырышып эшли идем. Режиссер кушканны һәм үземнең күңелем тойганны да сәхнәдә эшли идем. Билгеле режиссер белән киңәшләшеп, мин гомумән кечкенәме зурмы рольне аермый идем. Иң беренче тырышлык кирәк һәрбер эштә дә. Билгеле араларында инде бар инде ул шулай күңелгә ятышлы, ничектер үзеңне дә хис итәсең ул рольдә. Мин әйтер идем, Туфан Миннуллинның Әниләр бәбиләр спектаклендә Гөлфинә образы. Ул авыл апайы, 12 балалы ханым. Билгеле беренче вакыт бик уңайсызланган идем инде. Чөнки авыл апасы, мин бит авылда тумаган, үсмәгән, авыл тормышын бик алай белеп бетермим. Менә шуңа карамастан Марсель Хакимович ул спектакльне куйды. Миңа ул вакытта 39 гына яшь иде әле. Менә шул рольнең эчке дөньясы, тотышы, табигаты йомшак, юмарт, шул ук вакытта уен көлкеле ханым да, юморлы да, кешеләргә карата бик тә менә ачык йөзле, ярдәмчел, ниндидер менә шул сыйфатлар үземнең тормышымда да бар инде, минем табигатымда да. Ягымлылык, кешеләр белән сөйләшә белүе, кешене тыңлый белүе. Менә мин уйлыйм, менә шушы сыйфатлар шушы образда булгандыр дип. Шикелле явыз хатыннарның образын тудырганда каян аладыгыз? Үзегездә ничектер булмаган эшлекне? Әйе, андый рольдә уйнадым мин. Таҗи Гыйззәтнең Ташкыннар спектаклендә шулай ук Марсель Хакимович куйды ул спектакльне, Зәмзәм Бануны.
бик тә тискәре образ. Ул бит тискәре образла уйнау бик кызык. Ул тагын да кызыграк. Ул теге үземнең сыйфатларың булуы, ул бара инде ул уйныйсың. Ә менә тискәре образ бик кызыклы була ул. Чөнки аңа краскалар өстәргә кирәк, буяулар. Андан соң Марсель Хакимович бик кызык иттереп куйды ул спектакльне. Образны да бик ачты ул. Шундый үткен телле, шундый әче телле, шул вакытта бик хәйләкәр дә, кызык бит андыйны уйнавы сәхнәдә. Миңа бик ошый, характерный рольләр уйнавы да булгалады андый рольләр. Менә Банкротта Прозат Исәнбәт куйды Банкрот спектаклен. Анда гайбәтче хатын. Эпизод роль ул. Без Фирдәүс Әхтәмова белән уйнадык. Кунакка килгән хатыннар инде булар. Әхтәмова мәрхүмкәй Фирдәүс шундый йомшак кына, шундый нечкә генә тавыш белән уйнады инде. Мәйтәм, мин ничегрәк уйныйм икән бу ханымны. Мин аны гайрәтлерәк эшләдем. Дидер гел әрләшеп йөри торган хатын, гел нәрсәдер кешеләрнең гайбәтен тыңлап йөрүчән. Менә ләкин шуңа карамастан үземнең дә бер буяуны өстәп куйдым. Ул буяуны миңа үзебезнең талантлы артисткабыз Наиля Ибраһимова ярдәм итте. Мин анардан сорадым. Ул чөнки авылда туып үскән. Наиля, мәйтәм, синдә берәр, сездә авылда шундый кызыклы бер хатын булмадымы? Шундый бер кызыклы ягы менә була торган. Бар ди, булды ди андый апайыбыз ди. Шундый кызык кына апай иде булды. Шундый кыска гына буйлы, кичкенә генә, шундый кызык итеп сөйли иде кызык әйберләрне ди. Бер генә тапкыр көлеп куя иде ул ди. Шундый күкрәктән олып, менә шундый көлү белән. Бөтен халык ди җыгылып көлә иде ди. Ә үзе ди башка көлми иде ди. Менә кызык бит име? Менә шушы буяуны мин шушы образга өстәдем. Шунда премьера вакытында Марсель Хакимовичның әтисе Хаким абый мине котларга керде. Ай, ди, мондый көлүне каян таптың син ди? Бу көлү өчен генә ди сиңа ди звание бирергә кирәктер ди. Менә шундый рольләр була. Миңа калса, сезнең бер уйналмаган рольдә Сөембикә образы калды кебек. Ничектер менә сез Сөембикә уйнарга тиеш идегез кебек. Хәтта кайбер рәссамнарның картинасында инде сезнең йөз чалымларын күрәм Сөембикәне ясаганда. Безгә ничек тоела бу роль турында уйлаганбыз бу образ? Әйе, бу образ дип мин менә Сөембикә башта бит Азат хатын булды, Азат хатын журналы исеме. Соңнан Сөембикәгә әйләндерделәр. Шуннан Сөембикә тышлыкка Сөембикәне эзләгәннәр. Кем булыр икән, бөтен театрлардан эзләгәннәр инде Сөембикә образын тышлыкка чыгарырлык, нинди артистка бар икән дип эзләгәннәр дә. Ул вакытта әле редакциядә, Сөембикә редакциясендә Рәйсә Юсупова эшләгән булган. Бер көнне миңа шалтырата Рәйсә апа. Менә шундый әйбер ди, Азат хатынны ди Сөембикәгә әйләндерәбез ди, исеме булачак ди. Тышлыкка ди Сөембикә рәсеме чыгарырлык артистка эзлибез ди. Ой, мәйтәм, мин андый шәхес түгел. Мәйтәм, Сөембикә булып тышлыкка чыгарлык, мәйтәм, мин үземне алай хис итмим. Мәйтәм, Рәйсә апа, башкарак кешеләрне карагыз, юк ди. Бөтен театрдан барлап чыктык ди. Менә буйы да булсын, тавышы да булсын, төсмерле дә төсе дә булсын. Менә сиңа тукталдык диләр инде. Шулай итеп, мин Таһир Зөһрә спектаклендә Ханча образын уйнаган идем. Шунда бик матур элекке костюм тегелгән иде. Ярар алайса, мәйтәм, мин сезгә менә шул костюм белән күренермен, театрга килегез. Киеп күрсәттем. Бөтен
қияфәтні кетірдім енді. Қиып қойған Сөмбикә болдың дей. Шулай иттереп, мені аларның редакциядан фотограф келді енді. Жәй көне еді. Кремль тирәләрендә біз Сөмбикә булып, мені тышлыкка төшерделәр. Төрле фасонда енді. Шулай итеп, мен Сөмбикә булып кеттім. Шуннан соң бик күп бәйрәмнәрдә, конгресс, хатын-кыз конгрессларында енді қаяғына шақырмадылар мені Сөмбикә булып шығыш ясарға. Мен ғафу хәзрәтем, Ғүмәр Башировның бәйтен оқыдым, Сөмбикә бәйтен. Менә шушы бәйт белән мен бик күп шығышлар ясадым. Ол стадионнарда басып тордым инде Сөмбикә булып. Гомумән бик күп инде еллар булды Сөмбикә булып йөрүем. Шуннан соң инде 50-гә якыная иде минем яшем. Шуннан әйттем инде җитәр инде минем яшем бит инде Сөмбикәдән бик күпкә уздым. Яшерәк кызларны алыгыз инде. Юк диләр. Менә сезнең кебек юк, тавышы да килми, буе булмый тавышы булса. Шулай итеп мин әйтәм бит 5-6 ел Сөмбикә булып йөрдем. Ләкин язучылар шул чорда, шул елларда Сөмбикә турында пьеса язмадылар. Ләкин мин алай бик юксынмыйм инде, чөнки 5 ел буе Сөмбикәне уйнаган кебек булдым. Һәм тарихта калдым. Сөмбикә тарихында. Минем өчен шул җитә. Татарда матурлык туйда кирәк дигән мәкаль бар әйеме. Менә сез матур хатын-кыз, гомер буе матур хатын-кыз булып калган кеше буларак әйтегез әле, матурлык хатын-кызга ярдәм итәме ул сезгә, менә ярдәм иттеме, аны башка зыяны да булдымы? Матур булып яшәү ничек ул? Мин алай үземне матур дип санам, мин белмим алай андый сыйфатым юк минем, үземне матур дип йөри торган. Кешеләр шулай кырыйдан күрәләр икән инде, ансы бик матур күренеш билгеле, андый сүзләр ишетү. Юк, билгеле актриса өчен сәхнәдән инде ансы да кирәктер иде. Ләкин табигать бит, кемдә ничек бирелә, кемгә ничек туры килә, ансы инде табигаттан узып булмый. Шулай бит булганына шөкермен. Илгиз Зәйниев Әлмәт театрында куйган спектакльне карадык. Бу Син кайда идең дип атала. 2 өлкән яшьтәге Әби белән бабай дисәм бик турыда килмиде. Өлкән яшьтәге кешеләрнең матур мәхәббәте турында ул. Менә сез бу яшьтә гашык булган ничек карыйсыз? Өлкәннәрнең мәхәббәтенә, матур мәхәббәтенә мөнәсәбәтегез ничек? Сез гашык була алыр идегез? Беләсезме, мәхәббәт дигән нәрсә ул бар ул дөньяда. Менә мин бик сыкланып карыйм, телевизордан күрсәтәләр кайвакытта. 50 ел бергә яшәгән, 60 ел сыкландыргыч бит бу. Аларны бит менә мәхәббәт тоткан, бер-берсенә хөрмәт булган, балалар үстергәннәр, билгеле мәхәббәт белән яшәгәннәр ул гаилә. Алар матур картайганнар, өлкән матур иттереп өлкән булганнар шулай бергә яшәп. Мин уйлыйм, тора-бара инде ул мәхәббәт, андый яшьлек мәхәббәте булмый торгандыр. Бер-берсенә зур хөрмәт белән, бер-берсенә юл куеп, бер-берсенә ярдәм итеп яшәүдер дип уйлыйм мин. Беренче щиткадан алып пьесаны премьерага кадәр күз алдында үткәрик әле. Кайсы ролегезне сайлап, кайсы ролегез турында сөйләр идегез? Менә соңгы елларда менә Буляков, Флорид Буляковның әсәрен куйдык без. Сөясеңме, сөймисеңме? Аның режиссеры безнең бик тә талантлы артистыбыз, Татарстанның атказанган артистыбыз Радик Бареев куйды. Радик минем яныма килде дә, Дания апа менә ди, шушы пьесаны укып чыгыгыз әле ди. Өйдә укып чыктым. Карчык образы. Ой, Радик, мәйтәм,
укып чыктым, бик матур пьеса, ләкин мен куркам, мен әле андый карчык образын уйнаганым юк. Өлкән хатыннарны уйнаганым бар, ләкин карчык образын юк, мен куркам. Дания апа, әгәр де отказ бирсәгез, мен де коймыйм, мен сезне генә күрәм. Мәйтәм, шундай сүзләр әйткәннән соң билгеле, ничек инде мәйтәм, отказ итәм инде, каршы килеп булмый бит инде. Ярар мәйтәм, әгәр дә син үзең миңа ярдәм итсәң генә, бергәләшеп, һәр җөмләне менә 2 ай буена без репетиция ясадык. Минем партнерым билгеле талантлы артистыбыз Равил Шарафиев булды. Безнең яшьлекне Раил Шамсуаров уйнады һәм Ләйсән Рахимова, бик тә талантлы артистларыбыз. Менә шулай иттереп безнең репетиция көннәребез башланды. Билгеле Радик гаҗәеп режиссер ул. Шул кадәр менә әкертен генә, шундый матур гына, салмак кына, итәгатьле булып, безнең белән һәрбер җөмләбезне аңлатып репетиция башланды. Шуннан соң шулай аңлый, бу пьесаның эчтәлеген аңлап, бу образны аңлап, әкертен генә аякка баса башладык инде. Менә беренче адымнарны ясый башладык. Ничек бала беренче адымнарын ясый, безнең дә шулай эш башланды. Кулны да кая куярга белмим, аякны да ничек атларга белмим, әле гәүдәне дә ничек тотарга белмим. Ул бит җөмләне әйткәндә синең эчке дөньяң шул җөмлә белән тәңгәл килергә тиеш уйнаган вакытта. Синең уй фикерләрең, карашың, күз карашың картыңа, аның әйткән сүзенә синең җавабың ничек булырга тиеш. Ул бик четерекле эш. Ул карага әзер булгач кына җиңел кебек тоела. Ә менә без менә шулай 2 ай буена шушы спектакльне аякка бастырып, халык алдына чыктык. Менә шуннан соң җылы сүзләр ишетелә башлады инде. Үзебезнең билетершылар әйтә башлады. Халык җылап чыга диләр. Хәтта ирләр дә җылый диләр. Без үзебез гади генә уйныйбыз кебек инде. Тормышы, карт белән әбинең, карчыкның тормышы. Авыр тормыш, аның эчтәлеген сөйләп тормыйм инде. Күрәсең, халык үзенең язмышы турында, үзенең тормышы турында уйланып утыргандыр. Гыйбрәт алгандыр. Кара әле, без дөрес яшәмибез икән. Җылы сүз дә әйтмибез икән бер-беребезгә дип утырганнардыр. Карчыкны жәлләгәннәрдер. Карт үләсе урынына карчык үлеп китә. Менә карт яши бернинди дә җылы сүз әйтмәгән карчыгына. Күрәсең, менә гыйбрәтле спектакль булып чыкты ул безнең. Һәм мин ул спектакльдә ул карчыкны менә бөтен йөрәгем белән яратып уйныйм. Хәзер инде сәхнәдә куеп булмый торган Әлдермештән Мәндәр спектакле бар бит инде безнең. Ул безнең Шәүкәт абый, Ирек абый белән генә түгел, хәтта сезнең кызыгыз Айсылу белән дә тарихка кирип калды. Әйдәгез Айсылуны искә төшерергә инде, дуга булып барсын сүзләр. Амин. Шулай, Айсылу минем театрда үскән бала инде. Бердән-бер балам. Шул кадәр ягымлы, шул кадәр эчкерсез, шул кадәр юмарт иде ул, шул кадәр менә ачык күңелле. Бер кайчанда мине борчымады ул, кичкенәдән алып. Шулай театрда кичкенә балалар калмады бер мәлне. Айсылу беренче сыйныфта укып йөри иде. Ул вакытта Әлдермештә Мәндәр бара иде инде театрда. Анда Шамкаевның
Рәшит Шамкаевның кызы уйнады, тагын бер кыз уйнады. Алар үсеп җиттеләр бер мәлне. Балалар бетте уйнарга. Шуннан соң минем Айсылу детсад вакыты, детсадта йөри торган бакчада инде 1нче сыйныфка керергә әзерләнеп йөрибез. Миңа Марсель Хакимович әйтә: "Әйдәле ди, менә Әлдермештә бит теге балалар үсеп җитте, Айсылуны әзерлик әле" диде. Ярармы әйтәм, әзерләп карарбыз. Шулай итеп Айсылуга сүзләрне бирделәр инде. Без өйдә өйрәндек. Шуннан соң Айсылу репетициягә килде. Андагы артистлар белән репетиция булды. Шулай итеп Айсылу кирип китте шул спектакльгә. Менә 7нче сыйныфка кадәр Айсылу уйнады. 7 ел. Нинди генә шәһәрләрдә булмадык. Айлар буе гастрольләрдә йөрдек. Ташкентлар, Алматалар. Инде Айсылу инде рәхәтләнеп уйнап йөрде. Бер вакытны театрга, әле Кәрим Тинчурин театрында эшлидек. Әлдермештән Әлмәндәр спектаклен карарга Мәскәүдән бер критик килде, Паеровский. Айсылу уйнады ул көнне. Шулай инде Айсылу уйнап йөрде, бер үзе генә калды бит. Шуннан соң критик әйтә: "Да, ди, малайны ди шул кадәр талантлы артисткагыз уйнады ди, искиткеч ди. Мин утырам тыңлап инде. Әйтәм, Айсылуны кичкенә генә бер артистка уйнаган дип уйлаган инде." Шуннан ул җыелыш бит тәмамланды да, мин аның янына килдем. Әйтәм, "Беләсезме, әйтәм, ул малайны, әйтәм, артистка түгел, минем кызым уйнады. Әйтәм, ул әле 2нче сыйныфта гына укып йөри. Шаккатты инде. Нинди талантлы сезнең кызыгыз ди." Менә шулай иттереп, еллар узды инде, 7нче сыйныфка кадәр килеп җиттек. Айсылу әйтә: "Мин башка уйнамыйм ди. Мин ди парик кияргә ордым ди. Малай булып йөрисем килми ди." Шулай иттереп, инде спектакльләргә нишләргә инде. Шуннан соң Фәрит Бикчәнтәевнең малайы үсеп килә иде, Йосыф. Аны керттеләр. Аннары Туфан Миннуллинның оныгы бар иде, ул да уйнады. Менә шулай иттереп Айсылу 7 еллап уйнап йөрде Әлдермештә. Ләкин Марсель Хакимович ничек кенә өндәсә дә, "Әйдәле, укырга кер әле, мин сиңа Ромео де Джульетта спектаклен куям, Джульетта ролен бирәм" дип өндәде инде. Шуннан өйгә кайткач, Айсылу әйтә: "Юк, мин артистка буласым килми" ди. "Укымыйм артистлыкка" ди. Медицинский колледжга кирде укырга, медсестралыкка укыды. Менә язмыш шулай инде. Менә шулай итеп. Менә чынлап та театр сәләтлеме ул, менә шулай кайнына бераз бастырып, оныттырып торырга? Әйе, бик авыр чор булды ул минем өчен. Июнь айында Ркаил Зәйдулланың шушы "Үлеп яратты" пьесасын эшли башладык. Август айында миңа 65 яшь тулырга җыена иде. Август айында минем Айсылу һәлак булды. Вафат булды. Көтелмәгән хәл булды. Шуннан соң мин Фәриткә әйттем, Бикчәнтәевкә: "Әйтәм, мине бу рольдән төшерегез. Мин бу рольдә уйный алмам." Ләкин алар Шамил Зиннурович белән мине бик каты өндәделәр. "Юк, юк, сездән башка бу рольне бер кеше дә уйный алмас. Сез генә уйнарга тиеш" дип, шул Айсылуның 40 үткәннән соң бу рольгә тотындым.
Белгілі, мен ойлайм, алар енді мені шушы хасраттан әз генә кетсін деп ойлағаннардыр енді. Ләкин мен іш деп қарадым енді. Ішім бит енді ол менің. Бүтін күшімні жиып, бұл рөлні ішлей башладым. Аның режиссері Илгиз Зайнеев болды. Ярдәм етті енді ол меңа. Біз аны 3 ай әзірледік. Ішітке мен бек ауырлықлар білен бардым ол рөлді. Көресің енді ярдәм да еткендір. Әгер де мен бұл роль болмаса, иде жылап қана отырған болар едім. Белгілі ярдәм етейінді, ярдәм ете. Көңіл сұрау берейін әлі, сіз шет елдерге ерге яратасыз деп оқыдым әйімі. Мына қазір шет елге баруға тілеген кішіге қойсы елге бар деп кеңеш етедіңіз? Өзіңіздің қойларға баруға тілейсіз? Белгілі, мен саяхат етерге яратам. Не үшін яратам? Мен моторлықны көрерге яратам. Ғибрат алырға. Шет елдерде халық, түрлі милләт халқы бетінде яши. Мен күзәтушем, күзәтіп ерге ярата едім. 13 елде болдым мен. Әр бір елінің өзінің табиғаты, өзінің халқы, өзінің моторлығы, өзінің аш-сулары белгілі жәліп ете енді. Бек көп елдерде болдым. Европа бойынша ерге яраттым мен. Міне жылы яқларға шыққаным жоқ әлі. Анда үмітленіп тұрам. Ләкин кеңеш етер едім Испанияға. Меңа нешептір міне Испанияның табиғаты көбірек шады. Бүтін иллерде матур, ләкин мында деңгіз білән аның табиғаты тәңгіл келі, нешіктір халқы, аларның тұтышлары, міне недер жаңға рахатлық бере тұрған ел Испания елі. Мен мәселен анда яшар едім. Францияда, Парижда 2 тапқыр болдым, бек көп елдерде. Швецияда, Стокгольмда, Германияда 2 тапқыр болдым. Олар бек көп енді елдерде. Соңғысы менің болды Карловы Варға бардым мен ял етерге. Анда ял етіп, мен Прагаға барып экскурсионный путевкалар алдым. Праганы көріп қайтым, Чехословакияны, шынан соң Австрияға бардым. Венада 2 күн болдым. Венский операға хатта ләктім. Искеткіш зор бәхет деп санайым мен. Чөнки әкият қараған көбегенде. Шунан Германияның Мюнхен деген шәһәренә барып қайттым. Менә бик ниндидер менә байыта ул. Ішкі дөньяны байыта барыбер менә ничектер үзеңне башкачарак тотасың, башкачарак уйлый башлайсың. Матурлыкны чынлап та менә ул ярдәм итә андый җирләрдә йөрү.